Шулпан ханым, менә кыскача гына үзегез белән таныштырып китсәгез иде. Ничегрәк кайда тудыгыз һәм инде менә ничек шушы Шамаил сәнгатенә кереп киттегез? Мин Шулпан Шәрифуллина булам. Мин Чаллыда туып үстем. Һәм бәләкәй чагымда ук рәсем язарга ярата идем, сәнгать мәктәбен бетердем, аннары педагогия институтын, рәсем факультетын бетердем һәм рәсем факультетын. Менә шушы Шамаил сәнгатенә сезне кем алып кереп китте? Беренче рәсемнәрегезне хәтерлисезме? Беренче Шамаилләрне институтны бетергәндә башладым. Мин бик ошый татар сәнгатен, бик яратам мин. Татар халкымны яратам, аның сәнгатен яратам. Шуңа күрәдер инде менә Шамаилләр бик ошый иде. Шуннан башладым инде. Төгәл укытучым юк иде. Шамаил ясау. Үзегез зәңгенә башладыгыз инде. Әйе. Үзлегем белән башладым. Шулпан ханым, менә без бик гади генә рәсем янында торган шикелле инде беренче карашка менә шушында ниндидер язулар, шигырьләр язылган. Менә шушыны белән таныштырып китсәгез иде, монда нинди сүзләр язылган? Бу Шамаил Тукай шигыренә багышланган, Тукайга. Шул шигыреннән өзек. Анда язылган: "Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл Кырлай иде. Авылны һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Урманда кып-кызыл кура җиләктә җир җиләк, күз ачым йомганчы һич шиксез җыярсың бер чиләк." Күрәсез монда Кырлай, авыл, җиләкләр. Менә инде шушы Тукай сүзләрен Шамаилгә кертергә инде ничек башлаган килде? Ничек нәрсә этәрде? Бик күптән Тукай шигырен язасы килгән, бик озак уйладым ничек аны язарга. Аны менә шулай дип әкияттә шундый уй килде инде. Менә Шулпан ханым, сезнең инде бүгенге күргәзмәдә эшләрегез шактый җитәрлек. Сез менә шушы күргәзмәне инде Рамазан аенда ачтыгыз. Менә аның сәбәбе нидә? Менә шушындый Рамазан аенда инде шушындый сәнгать әсәрләрен күргәзмәгә кую ярый микән? Нишләп ярамасын? Анда бит бер начар сүз дә юк. Менә алачайдагыз менә шушы үзегезнең иҗатыгыз белән танышуны дәвам итик. Менә алдагы рәсем янына барыйк әле. Менә безнең чираттагы рәсемебез инде шушы чәчәкләр, алды гөлләр дип әйтгәндә. Әмма ләкин бу да Шамаил дип атала икән. Менә шушы Шамаилның сирен аңлатып китсәгез иде. Бу Шамаилдә Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме язылган. Һәр бер чәчәк ул Аллаһның исеме. Аллаһ Тәгаләне тюльпан чәчәге. Аллаһ Тәгаләнең символы тюльпан чәчәге. Мөхәммәд пәйгамбәрнең роза чәчәге. Шуңа күрә мин аларны тюльпан формасында ясадым. Һәр кайбер чәчәктә 2-3 исем. Барлыгы 99 исем була монда. Шулпан ханым, менә бу Шамаил да инде башкалардан аерылып тора. Менә монысына да аңлатма бирсәгез иде. Монда инде Кул Шәриф сүрәтләнгән, ләкин Кул Шәриф мәчетеме? Кул Шәриф мәчете, Кул Шәриф кенә түгел, монда Кул Шәриф эчендә язуны күреп була. Бу манара лә дип була инде, лә, иләһә, иллә тагын бер манара һәм Аллаһ түбәсендә лә иләһә илляллаһ дип язылган шәһадәт кәлимәсе. Һәм аскы өлешендә Мөхәммәд Расулуллаһ. Лә иләһә илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ. Әлфия ханым, менә бүгенге картиналар галереясында инде Шулпан Шәрифуллинаның күргәзмәсе ачылды. Сез шушы күргәзмә белән беркадәр таныш инде, менә бәягезне биреп китсәгез иде. Шушы сәнгать эшләренең эштәлеге нидән гыйбарәт? Менә без бик шатланабыз, чөнки бу изге Рамазан аенда безнең бик матур күркәм күргәзмә ачылды. Аның бәясе бишле дип әйтергә була, бик күркәм күргәзмә, бик югары бәялибез. Чөнки ул төрле Шамаилләр белән безне таныштыра, төрле тугралар белән, аннары нәкыш эшләре һәм шулай ук гамәли кулланма сәнгать эшләре дә күрсәтелә. Бу күргәзмәдә 30-дан артык эш куелган. Шуларның иң матурларыннан берсе Абдулла Тукай туып үскән Тукай Кырлай авылының матур гына бер күренеше. Әгәр дә исегезгә төшерсәк, күз ачып йомганчы җыярсың бер чиләк
деген сүзләр хәзер менә шушы июль айының эссе көннәрендә җиләк җыючыларга да була. Һәм инде шушы безнең Татарстан җиренең изге табигатенә, аның матурлыгына, аңа сокланмаган кеше юктыр. Чөнки безнең киңлекләребездә, басуларда, урманнарда нинди генә чәчәкләр үсми. Шулай ук менә Чулпан бу чәчәкләрне, бу җиләкләрне Тукай Кырлайга багышланган үзенең шамаилендә, Шүрәле әсәреннән дигән шамаилендә күрсәтә. Һәм шулай ук триптихлары бар. Менә нәрсәсе белән аерылып тора Чулпанның эшләре, шамаилләр алар бер генә сонда эшләнәләр. Һәм инде күбесе алар берничә экземплярда эшләнә. Менә триптих шамаилләре аның беренче куела. Ул беренче авторлардан дип әйтергә мөмкин. Бу аның беренче күргәзмәсе безнең галереябызда, ләкин моңарчы ул бик күп кенә күргәзмәләрдә катнашып килде һәм бик күп кенә конкурсларда җиңеп килде. Бу ел 2015 елда ул конкурста, республика конкурсында икенче урынга лаек булды. Беренче урында безнең Фирдәүс Гыйльметдинович, икенче урында Чулпан. Ул үзенең тырышлыгын исбатлады һәм инде алда да аңа уңышлар теләп калабыз.